сыйныф укучысы Беренче сыйныф укучысы Дергачев Мухаммад Раш, Әхмәт Рашитов Кояшлы ил, бәхет иле. Кояшлы ил безнең ил, күге ангел аяз. Кыш китерсә Кыш бабай, чәчәк алып килә яз. Һавасы да, җиле дә, Салават күпере дә, яңгыры да, кары да, безгә якын бары да. Сандугачлар урманы, ашлык тулы кырлары, бөтен җирдә яңгырый безнең бәхет җырлары. Бу ил безгә булсын дип, кояш, кояш балкып торсын дип, бабайлар яулап алган, әтиләр саклап калган.